Hayırlı gün, isəmisiz mühterem kollegalar. Avgust başında Kariyev teatrında yeniden Tomga rejissörler laboratoriyası uzlaşaq. Bugün Tatar Inform matbuğat üzerinde biz bu haqda söyleşirge jıyıldık. Bizning spikerler bilen tanıştıram. Kariyev teatrı direktörü Güzel Sağitova. Elgi teatrının baş rejissörü Rinat Ayupov. Teatrının proyektleri kuratörü Leysen Feyzova hem rejissör Regina Sattarova. Hayırlı gün, isəmisiz qonaqlar. Birinci sırau Rinat Efendi sizge bular. Biz press-release'lardan görəbiz. Bu yıl elgi laboratoriya xalq hem автор әкиятlerine bağışlangan. Ne için siz bu yıl şu әкиятlerге negizlenirge buldunuz? Рәхмәт etiniz. Гомумән әкиятләр генә түгел, татар әкиятләре, татар мифология, бәйетләр, риваятләргә нигезләнгән быелгы проект узачак. Ни өчен әкиятләр? Әкият ул һәр халыкның ул әдәби мирасы. Әкиятнең жанр буларак режиссерлар, артистлар өчен әкият эчендә бик күп импровизация корырга була. Әкият эчендә төрле стильдә, төрле формацияда эшләргә була. Әкият ул менә шул кадәр мөмкинлек бирә режиссерга, артистка эшләргә. Гомумән шундый универсал мирас дип саныйм менә бу әкият жанры өчен. Аннан соң менә режиссерлар, яшь режиссерларны укытканда, Гетистама, менә Щукада, Щепкада, иң беренче яшь режиссерларны әкият аркылы сыныйлар. Испытывают через жанр сказки. Әйткәнемчә, әкият халыкның ментальнысын ача. Әкият ул импровизацияга тагын кабатланам. Һәм яшь артист үзенең булачак профессиясын әкият аркылы башлый. Быел сайладык. Менә әлбәттә тагын әйтәм, искәртеп, татар әкиятләре, авторлык әкиятләре, мифология, риваятләр. Алар берничә: Алтын чәч, Камыр батыр, Кисек баш һәм авторлык әкият ул асыл драматургиясендә узган ел җиңеп чыккан. Без үткәргән, безнең театр үткәргән бер пьеса, монсы инде Камил пьеса. Менә бер генә пьеса, әкият жанрында түгел, ул әкият реалистик шундый. Автор әкияте 4 әсәр. Әкият татар әйберләре узган ел ул безнең инде Европа һәм рус драматургиясенә нигезләнгән булса, быел үзебезнең ментальность, быел үзебез турында сөйлибез. Һәм чит җирдән килгән режиссерлар, аларга бу чыныгу өчен бик кирәк. Татар мөхитен белер өчен, татар ментальностен белер өчен режиссерлар, әйтик, һәм үзебезнең татар артистлары. Бик зур рәхмәт. Инде сорау Гүзәл ханым сезгә булыр. Менә Томга лабораториясы былтыр беренче тапкыр узды һәм былтыргы нәтиҗәләргә, нинди нәтиҗәләргә нигезләнеп сез бу елгы юнәлешләрне билгеләдегез? Hayırlı gün, isəmsiz, hörmətli jurnalistlər. Менә сезнең арада яңа йөзләр дә бар. Бик шат сезне күрүгә, инде сагындырган, беренчедән килүегез өчен барыгызга да зур рәхмәт. Һәм инде шундый мөмкинлек туган өчен Татар Информ җитәкчелегенә дә шулай ук зур рәхмәт. Инде Томга нәтиҗәләр турында сөйләр алдыннан, минем фикерне ишетер алдыннан, әйдәгез әле бер видео язма карап узыйк. Рамиль, видеоролик, пожалуйста. Менә бу кадрларны күргәч, әлбәттә, ниндидер горурлык хисе дә
ниндидер шатлык хисе дә уяна, чөнки менә бу режиссерлар, инде 4 режиссерның икесе бездә спектакль чыгарды. Беренчедән менә әйтергә кирәк, лабораториядан 2 эш, 4 эскиз күрсәтелде. Инде моны беләсез барыгыз да. Һәм инде Сәләм Актапи һәм Юмор баш, без аны менә эскиз вакытында Акыллы баш дип бирелгән иде. Инде Юмор баш ничектер шундый образлырак исем дип без аны үзгәрттек. Һәм Юмор баш инде спектакль буларак туды һәм нәрсә әйтергә, алар тамашачыда шундый зур уңыш яуладылар. Менә безнең Сәләм Актапи мәсәлән, ул әкиятләрен ни өчен сайладык дигәндә, Ринат абый шуны әйтмәдек. Менә репертуарда безнең бүгенге көндә 0+ дигән возрастная категория әлегә әз. Менә Сәләм Актапи булды безнең, ләкин ул камерный формат. Инде балаларга соңгы тапкыр без 2 ел элек Асыл кыш җыры дигән әкият чыгарган идек. Менә аңардан соң әле бәләкәй кичкенә, чөнки яңа елларга да әниләр, әтиләр мөрәҗәгать итә. Менә әйе, үсмерләргә бар, 6+ бар. Менә балаларга нәрсә тәкъдим итәрсез? Һәм без инде берничә исем итәбез. Без аларны карадык инде диләр, тагын нәрсә. Һәм шуңа менә ата-аналарның фикерен ишетеп, мин дә хәзер бу категория әнигә керәм бит инде. Үземне дә уйлап, әкият тудырга булдык. Һәм инде әлбәттә узган елгы формат ул бик дөрес формалашкан иде. Без анда 0-дан алып 18+-ка кадәр эшләдек. Һәм һәрбер әйбер менә анда теге журналистлар арасында инде кемнәр булмады. Кемнәр булган, инде теге берничә кеше генә анда канәгать түгел иде. Ни өчен менә балалар театрына бу кирәкми, балалар театрына бу кирәкми дигән тәнкыйть сүзләр ишеттек. Бит анда һәрберсенең яше, мәсәлән 0-дан алып 6-га кадәр, 6-дан алып 12-гә кадәр, 12+, 16+, шулай безнең яшь ограничение дибез инде, возрастные ограничения, чикләүләре инде язылып куелган иде. Һәм бүгенге көндә яшь тамашачы театрына алар барсы да кирәк. Һәм ул бик дөрес төзелгән программа һәм бик кызыклы программа иде. Быел ул бәлки бер төрлерәк булыр, чөнки барсы да әкият. Ләкин монда инде без күбрәк үзебез турында уйладык, үзебезгә менә бу куелыш өчен сайлап алырга мөмкинлекләр күбрәк булсын өчен 4 әкиятнең менә берсен, иң яхшысын сайлап алырга. Әлбәттә без инде тамашачылардан сайлатырга кирәк иде. Мәсәлән, менә ни өчен Илдар Гатауллин безнең актерыбыз Бүре башлы кызны куя. Ринат абый әйтеп китте, ул асыл драматургия конкурсында җиңде. Без анда конкурстан соң шушы пьесаны укулар уздырдык һәм тамашачылар сайладылар. Кайсы пьеса тамгага чыгачак, эскизен күрәсегез килә. Һәм инде иң күп тавыш менә шушы Бүре башлы кыз. Менә ул инде үсмерләр өчен, ул инде әкият балалар өчен түгел. Ул интеллектуаль тамашачы өчен. Аны бәлки инде бик күп кешеләр аңлап та бетермәсләр, ләкин менә ул әкият бүгенге үсмерләрнең ичке дөньясын, ниндидер куркуларын, шикләнүләрен һәм тормышка әзрәк ябылулары турында. Башка әкиятләр инде безнең үзебезнең әкиятләр, без режиссерларга бик күп материаллар җибәрдек, менә алар нәкъ шушыларын сайлап алдылар. Һәм инде менә кемнәр катнаша дигән сорауга җавап бирә башладыгыз. Тулырак сөйләр өчен Ләйсән ханым, сезгә сүзне бирәм. Исәнмесез. Икенче тамга лабораториясендә 4 режиссер катнашачак инде бит. Мәскәүдән Марфа Горвец дигән режиссер, яшь һәм танылган режиссер инде. Томск шәһәреннән Павел Зубнин дигән режиссер килә. Безнең Казан кызы Регина Саттарова биредә, һәм инде Илдар Гатауллин, аны ишеттегез. Гүзәл Рәмзиловна әйткәнчә, күп әкиятләр җибәрелде, кызыксынып укыдылар. Һәм менә Марфа Горвец Камыр батырны сайлады, кичкенә балалар өчен инде. Падишах хатыны һәм Алтын чәч дигән әкиятне, тылсымлы әкият, бик кызык әкият, Павел Зубнин сайлады. Регина Кисек башка алынды, үзе сөйләп үтер.
Һәм Илдар турында сөйләдек инде без. Әбит, Регина Саттарова рус теленә күчим, бөтен кешегә аңлатылышын өчен. Регина Саттарова наша, казанская, она опытный участник лабораторий, режиссер, заведует вместе с Анастасией Радвогиной Центром драматургии здесь у нас, в котором участвуют драматурги как на русском и татарском языке, да, ведь Регина? И Регина взялась за постановку пьесы, не пьесы, поэмы Габдуллы Тукая, да, «Сенной базар» или «Новый Кисакбаш». Регина, я, наверное, предоставлю тебе слово, да? Да, да. Пожалуйста, Регина. В первую очередь для меня большая радость работать в этом театре, принять участие в этой лаборатории, потому что как-то работать дома и работать дома в том числе, точнее в первую очередь на татарском языке, для меня это большая радость, и я очень благодарна вам за эту возможность. Кроме того, я уже работала с материалом Тукая, это как бы для меня тоже особенно ценно. И кроме того, я хотела бы подчеркнуть, что для меня ценно работать на татарском языке, несмотря на то, что я, к сожалению, не владею им устно, пока. Надеюсь, что в будущем это как-то исправится. Вот, и что бы еще хотела сказать? Да, я понимаю, я когда погружаюсь в среду, вот я буквально приехала из Буинска пару дней назад, там я работала на спектакле тоже на татарском языке, и через 2 недели погружения в среду я заговорила, это было совершенно прекрасно, как мне казалось, но не всегда всем понятно. Я думаю, что это такой процесс погружения, который когда-нибудь как-то оформится окончательно. Вот, и... я просто очень рада быть здесь, и материал совершенно замечательный, и работать с Тукаем всегда приятно, потому что всегда приятно работать с крепкой, хорошей литературой. Это невероятный подарок для режиссера, потому что этот материал обогащает, в нем очень много всего заложено, и остается только работать и получать удовольствие. По форме, да. Мы будем работать, то есть я, моя команда, мы будем работать над спектаклем для детей, конечно же, потому что это ТЮЗ, и возрастное ограничение. Я хотела бы, чтобы это получилось работа 6+, и мы будем делать спектакль несколько, может быть, новый, в новом формате для театра. Мы будем делать то, что называется жанром бродилка, хотя я очень не люблю это слово, я люблю слово сайт-специфик, но по форме более понятно, когда мы говорим бродилка, то есть когда у нас спектакль перемещается в пространстве. Это не что-то зажатое в одной коробке, а это спектакль, который будет проходить в пространстве всего театра. Над такой историей мы работаем. Бродилка дегеннен без инде узган елны да Дарина таба беләсез кәник пешән базарын шулай бродилка итеп эшләргә, ләкин уйладык та юк, яңа спектакль эшләргә кирәк, чөнки безнең инде гардеробта булды спектакль, кеше сәхнәдә бар, репетиционный залда, анасын залда бар да бар инде. Менә шушы теге йөреп, ничектер балаларны интерактивка кушып, бергә ничектер аралашып, менә ул юк. Анасын беләсез, 2021 ел Тукайның юбилей елда, һәм инде безнең театрга ул бик тә туры килер иде, һәм инде Регина бу форманың остасы дип әйтәсе килә, аның инде бу тәҗрибәсе зур, күп, без беләбез, яратабыз. Шуңа күрә менә нәкъ Регинага хәтта инде без бер әсәр тоттырдык. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Бар, Татар-информның сорауы бар. Сорау лаборатория буенча гына түгел, гомумән менә бу тамашачыдан аерылып торган ярты ел тормышта ничек яшәдегез? Менә шушы карантин чорында артистларыгыз ничек кичерде бу чорны? Һәм ниндидер формалары үзгәрмәдеме аларның? Гомумән менә шушы чор турында сөйләгез әле. Әлбәттә инде авыр кичердек, бигрәк тә беренче вакытны мин без инде Мәскәүнең гастрольләренең 3нче этабын тамамлап, мин аэропорттан төшү белән миңа мэрның постановлениесен полпредство Татарстанның полпредствосы җибәрә Мәскәүдән. Ябык, бөтен нәрсә ябык, һәм инде әлбәттә бик минем өчен бит әле ул беренче Мәскәү гастрольләрен ясау, ул шундый катлаулы булды безнең командага. Тегәл бер кешендә теге юнләп белмәгән, ләкин инде без бөтен әйберне инде 50 билет кына калган иде. Сатылып бетмәгән, ул 50 билет бик аз. Без шундый рухланып кайтып төштем.
һәм җиргә дә төштем инде самолеттан. Аннан соң актерлар бәлки инде беренче чорда алар бик арганнар иде, чөнки без бит күп эшләтәбез. Беренче чорда алар бәлки җиңел сулап та куйганнардыр. Аннан сагына башладылар. Инде без язышабыз группаларда. Ринат абый онлайн репетициялар да үткәрә башлады. Бик күп онлайн карап барган булсагыз, безнең социаль челтәрләрне онлайн проектларга багышладык инде без күп вакытны. Актерларны да җәлеп иттек. Ләкин бик сагындык. Аннан соң инде 3нче чор башлана. Менә шул башта ял итү, аннан соң сагыну һәм инде моңа ияләшә башлау. Һәм менә шушы ияләшә башлау этабына кирип киттеләр бар хезмәткәрләр һәм эшкә чыгарга. Әлбәттә, авыррак булды кирешкә чыгуда. Ләкин шундый менә әлеге вакытта бездә Мио мой Мио спектакленең командасы килде, Питердан 5 кеше. Аңа кадәр Ринат абый кортны башлаган иде, ләкин анда бөтен актерлар да катнашмый, барыбер да ул составты эшкә чумды. Башкалар теге вокалга йөриләр, әзрәк хореографиягә әкренләп кенә. Ләкин шундый бер чумырасы килгән иде. Һәм инде менә бу Гороховская Николай Куглянт дигән хореограф килде дә 3 көн алар менә әле залдан чыкмыйлар. Әлбәттә, без җитәкчеләр бик куркабыз инде, бер яклап нык шатланабыз. Менә шул һәр почмакта эш бара, монда осветитель цехында йөри безнең билгеле инде бик күп теге Фәрит Бикшентаев белән дә эшләгән, Гансбург менә Фәрит абый белән бик күп спектакльләр Качаловта да чыгарган, бик теге билгеле һәм инде ул осветительләрне теге ут кына куймый, ут куерга куючыларны өйрәтеп тә китә театрда. Алар бер почмакта, художник бер почмакта, пошивочный цех кайный. Ринат абый кичкә калдыра кортта репетициялар. Без менә элек ничек эш идек, без тиз генә шушы форматка кайттык. Кичә Нияз Игламов килгән иде. Сездә ди ничек эш кайный, без әле ди әле уянмадык әле. Нima әйтәм, сез бит Нәүрүз белән соңрак ялга да керештегез. Шуңа күрә инде без әлегә шат, ләкин иң мөһиме исән сау булсыннар иде. Менә актерлар да, бөтен хезмәткәрләр дә безгә генә түгел, гомумән безгә кагылмыйча үтсен, инде дөньяда менә бу мәшһәр ниндидер бер борчу узып китсен иде тизрәк, чөнки билгесезлектән дә иң кыен әйбер юк икән. Чөнки менә Мәскәү гастрольләрен хәзер октябрьгә күчерәбез ди. Без тагын менә шушы, без бит әле майга да күчереп карадык. Һәм тагын шушы крупны узу, оештыру эшләрен эшләп бетергәч тагын итсәләр, аннан соң инде белүегезчә без Федерация фестивалендә менә бу хикмәт әкиятләре тантанада да безнең иң яхшы спектакль балалар өчен шушы номинациядә җиңеп чыккан иде. Чечняда быел Федерация фестиваленә дә безне чакырулы. Хәзер инде менә Әтнә театры белән без анда барырга планлаштырабыз, ләкин барыбер да билгесезлек менә бу томаны әле бөтенләй үк таралып бетмәгән. Менә өстәп Рузилә ханымның сорауына өстәбрәк тагын бер җавап бирим әле. Һәр ниндидер конфликтта яисә ниндидер тукталыш чорында, бу тукталыш менә бу эпидемия, тукталыш чорында аның үзенең бер файдалы ягы бар. Менә безнең өчен бу иҗади бер пауза булды. Иҗади пауза, шушы пауза эчендә артистлар үзләренең тамашачыларга кирәклеген, аларга яхшы мәгънәдә хезмәт итүен, алар шушы аерылудан нык сиздиләр. Бу әйбер бик кирәк иде, бер караганда да. Аңа ничек аңлатырга була? Әйтик, сабыйны әнисенең күкрәгенә аерып карыйсың да, ул белән ничек иттереп сөтнең, гомумән әни белән мөнәсәбәтнең кадерен белә. Менә бу эпидемиядә артистларга ничектер иҗади пауза бирде. Пауза бирде һәм таң кабатлыйм, артист тамашачылардан башка яши алмавын сизде. Менә бу пауза мен саным бик кирәкле һәм артистлар үзгәрделәр, Рузилә ханым. Алар үзгәрделәр. Хәзер менә кортны башладык. Ул эпидемияга кадәр репетициялар ничек барды безнең теге стационар, классик рәвештә. Хәзер һәр җөмләне, Фәнәвилнең һәр җөмләсен,
аның подтекстын, второй планны тоту артистларының хәзер үзгәртте. Алар икенчерәк яши башладылар. Чөнки шундый җаваплылык кирәк драматургия белән бердәм булырга һәм тамашачыларга яңа сыйфатлы әсәрләрне тәкъдим итү. Менә шушы әйберне аңлатылар. Һәм минем өчен дә менә бу иҗади пауза ул бик кирәкле булды. Һәм барысы да юкка гына түгел. Орчада, менә әле шушы корт спектакль Алла бирсә, без аны ачык һавада уйнаячакбыз. Орчада Фәнәүл Галиевның туган районында. Премьера. Biz аны тикшереп карыйбыз табигатьтә. Гомумән анда бу спектакль вакыйгалары бер авылда бара, бер шундый бәрәңге бакчасы тирәсендә, һәм без уйлыйбыз, ниндидер бер авылдан бәрәңгеле бакчаны, менә хәзер бәрәңге күтәрелде, сез күргәнегез бардыр бит инде. Алар зур. Это вот такой премьера табигатьтә, такой премьера в документальном подаче, то есть игра в натуре, натурада. Бу бик һәм халыкны сынап карыйбыз. Менә бу драматургия ничек итер спектакль үсәрме анда, кабул итәрләрме? Шул ук көнне без әлбәттә Фәнәүлнең каберенә зират кылабыз, Алла бирсә. Бу көнне инде Фәнәүл Галиевны искә алу булачак. Бүтән интеллигенция вәкилләре, язучылар берлегеннән, театр әһелләре берлегеннән, һәм артистлар, режиссерлар, мине әйтәсем килә, шушы театрга гомерен биргән Фәнәүл Галиевны искә алып, аның премьерасын, аның спектаклен без яңартып, яңа сулыш бирәбез. Без инде теләр идек, әгәр дә курыкмасагыз, безнең белән баруыгызны 22 август көнне. Дөньялар әйбәт кенә булып торса, Алла бирсә 22 август инде төгәл вакытын, кайдан чыгуны анын хәбәр итәрбез. Бик зур рәхмәт. Сорауларыгыз бармы, коллегалар? Әйе, рәхмәт. Монда тамашачылар шахмат тәртибендә утыра диелгән. Димәк, заллар тамашачылар белән тулып тормаячак, һәм билетлар да күпмедер санда азрак сатыла. Шулай бит сатылачак. Лаборатория буенча. Менә бик урынлы сорау, Рәфидә. Без әле барганда да кызлар белән инде теге пресс-релизны язган идек, ләкин кичә генә кабинетлар министрының карарын мин өстәлгә керттеләр инде. Моңа кадәр 1 августтан бүтән теге чикләүләр ничектер менә бу шахмат тәртибе рөхсәт ителәчәк, ачылачак дигән әйберләр бар иде. Ләкин кичәге карар нигезендә 1 августтан ул һәр атнаны килә, һәм инде аның һәр атнаны сез дә беләсездер инде. Ләкин 1 августтан ул бетергә тиеш иде. Ләкин менә кичә шундый карар тагын кабул иттек, то есть кабул итмәдек, алдык карарны кагазда. 1 августтан 9 августка кадәр шушы чикләүләр тагын да безнең озайтыла. Һәм бу ни дигән сүз? Димәк, біз инде бүтән эскизларны я тышта уйнарга тиешбез, яисә ниндидер закрытый показ үзебез өчен генә. Үзебез өчен генә. Бу әлбәттә беренчедән теге пиар өлкәсендә безгә начар. Журналистларның килмәүе, ләкин безнең төп максат, лабораторияның төп максаты ул Рузилә әйтмешли, Мәскәү режиссерларын ошату ишерту түгел. Бу безнең актерларны стрессовый состояниега кертү. Моңа кадәр күрмәгән, белмәгән режиссерлар, алар төрле мәктәп узган, төрле алымнар белән эшлиләр. Менә аларны чакыру төп максат түгел, безнең актерларны шушы бер атна ичендә эшләтү, аларның менә бу сез әйтегез, чынында форма югала актерның. Ул инде көндә шөгыльләнмәсә, көндә бу турыда уйламаса югала ул форма, ул спортсменнар кебек. Монда инде менә без әле менә 3 көн шөгыльләнәләр, аннан соң инде актерлар ничек үзебезнең хореографлар, чөнки безгә башка кешеләрнең алымнары белән алар эшләп карасын, монысын да эшләсен, монысын үзебезнекеләр белән дә эшли әлбәттә. Менә без әле Ринат абый белән дә бәхәсләшкәндә, Илдар бит инде үзебезнең режиссер.
Лабораторияның төп максаты стрессқа кертү, үзебезнең актерларны, Илдар белән аларның эшләгәне бар. Ике спектакль чыгарганы бар Илдар, ләкин инде асылда аның эскизы җиңеп чыккач, без инде әлбәттә теге башка режиссерга аны бирә алмыйбыз, Илдар алдында уңайсыз. Ләкин шулай да менә бу безнең беренче тәҗрибә лабораториядә инде актерлар эшләгән режиссерлар белән эшләү. Менә ул аларга стресс булырмы, нәрсә булыр? Ну, вакыт кыска, ансы вакыт, ләкин бит инде ул режиссерның барыбер алар беләләр, теге алымнарын, ниләрен, аның безнең Илдар ике спектакль чыгарды гына түгел, ул шул ук юморы башта да, башка спектакльләрдә дә режиссер ярдәмчесе буларак. Миңа бөтен режиссерлар әйтә, Илдар, Булат, у вас не режиссеры, они уже помощники режиссеров. Алардан шундый күп идеялар килә, шундый күп фикерләр алабыз, шундый егетләр аларны режиссер итәргә кирәк дип китәләр инде менә килгәннәре дә. Шуңа күрә менә беренче максат шул, икенче максат барыбер дә без театрга да киләчәктә куерга режиссерлар эзлибез, әйбәт әсәрләр эзлибез. Һәм инде ябык форматта булса, бәлки инде ничектер менә шалтыратышып, сезгә кем бик тели, маскадан, перчаткадан бәлки шулай күрсәтербез. Урамда булса, моның өчен инде безгә барыбер дә беренче очрашу үткәрергә кирәк режиссерлар белән. Менә бераз гына барыбер үзгәрешләр кертеләчәк. Карарбыз. Менә сезнең афишага карау белән ничектер япон стиле күз алдына килә, анда кояш име һәм хәрефләре дә. Моның Япония белән бернинди дә бәйләнеше юктыр бит. Нәкъ Япониянең флагының теге кояшы һәм хәрефләре дә шушындый иероглифларга ошаган. Безнең логотипның стиле алынган, логотипның стиле белсәгез безнең сәхнә, ул менә бу К хәрефе сәхнә, шуннан соң моннан килгән рампутлары һәм кояш. Мостай Кәримнең шундый сүзләре бар. Сәнгать белән яшәүчеләр ул җирнең кояшлы ягында яшәүчеләр дип фикер бит. Һәм инде без әлбәттә логотип уйлаганда ничектер Япония, без бит аны теге ярты еллык içinde теге юбилейга бик тиз әзерләдек. Әле сездә бит әле тәкъдим иттек җиңүчеләрне дә бит. Минем хәзер анасын безнең заманча сәнгать галереясы ачылды. Шул бер чорда ул ничектер. Аларны да карыйбыз, логотиплары бездән соң чыкты. Аларның да шундыйрак түгәрәк кояш белән. Хәзер инде әлбәттә ярар без эшләгәнбез. 5 ел икенче юбилейга кадәр бу торыр. Аннан соң инде нәрсәдер карар кабул итәргә кирәк мөгаен дип. Чөнки без инде менә шушы кояш, сәнгать, матурлык, шулайрак аны үзебезчә фаразлаган идек. Рәхмәт. Инде тамга шуны логотиптан алынып инде Шуңа нигезләнгән шул стилгә. Шул стилдә. Тагын сораулар бармы? Рузиләнең соравы бар. Менә бу тамганың беренче тамга буенча нәтиҗәләрне әйттегез, ләкин шуннан тагын да шуның буенча сорау. Беренче нәтиҗәләрдә канәгать түгел кешеләр бар дип әйттегез. Менә аларның нинди дә булса фикерләренә колак салындымы? Менә шушы әйбергә бик кагылырга ярамый икән татар театрына, татар дөньясында дигән ниндидер бер менә шундый нәтиҗәләр булдымы сезнең? Әллә сез бөтен ул канәгатьсезләргә каршы гына? Юк, каршы булсак, без әлбәттә инде әкиятләргә тагын да кыюрак, тагын да шундый шау-шулырак әйберләр сайлар идек, әлбәттә тәэсир итмәде түгел. Әкиятләргә мөрәҗәгать итү репертуар таләбе булса бер яклап, икенче яклап барыбер дә әзрәк тынычлану. Бәлки минем дә менә һәрбер кешенең тыныч яшәсе килә. Яшьрәк чакта мин андый түгел, ләкин теге еллар бара, ул бит коллектив турында да уйлыйсың, коллективта да, чөнки теге барсы да кабул итеп бетерде дип әйтмәс идем. Ничектер бәлки чыннан да беренче елны без кыюрак башлаганбыздыр, әкренрәк кирәк булгандыр, ул бездә дә хата булмагандыр дип әйтә алмыйм мин. Гәрчә заманча театр өчен
Без бер нинди теге ниндидер начарлык, гөнаһ эшләмәдек. Мин инде аны шул Мәскәү гастрольләрен оештыруга барганда детский уикендта булдым. Һәм һәрбер спектакльне караганда детский уикенд. Безнекеләр ничек кабул итәр иде микән дип утырасың. Чөнки алар инде тәнкыйтьчеләрне уйламый, алар менә балалар бүгенге яшүсмерләр, һәм анда яшүсмерләр, алар беләләр детский уикенд для подростков теге булган ниләр кызыклы була. Ул бит безнекеләр татарлар башка үсмерләр дип әйтсәк тә, никадәр әйтсәк тә, алар да төрле. Синеке, минеке бәлки башкадыр, ләкин гомум алганда гомум картина башка. Без бит менә аерым бер тәнкыйтьче өчен, аерым бер журналист өчен эшләргә тиеш түгел. Без үсмерләр өчен эшләргә тиеш, без балалар өчен, аларга кызыклы. Бүгенге заман театры менә теге шушы карантин вакытында бик күп лекциялар булды онлайн. Менә детский театрларда без үзебез дә СТД Россиянең грантын оттык. Шулай ук детский театр буенча үзебез безнең аерым театрга лекция укыдылар. Алар да әйтә, менә әле Рутневның бер без ял итәргә барабыз. Кая диде ул? Сочига, Ялта, анда бер карусель бар дейінді ол, карусель. Анда теге крокодил Гена, Чебурашка, шундай жырлар әйләнәди, ел сайын. Безнең балаларга бу жырлар вообще деген бар ни юк ни, кем ул Чебурашкалар белмәйләр ди. Әле минеке белә, чөнки мин теге тыңлатырга тырышам, ләкин аларга кызык түгел ул. Мин алар белгән әйберне белмим. Алар әллә нәрсәләр белә. Һәм аларның уже картина мир другая ди, а мы стремимся, чтобы картина мира похожая, а тогда, в советское время, именно эта картина мира была, она была широкой, но она была бертерлек, однотонной, можно сказать. Все смотрели только вот эти мультфильмы и смотрели еще в то время, когда по телевизору показывали. Үзебез күтеп аладыр бит мультфильмнарны. Хәзер кайчан карыйлар, шунда карыйлар. Минем инде 2 яшьлек кыз YouTube ошада теге үзенә полный экран куйсаң, сайламыйчы теге, бит яшь аян ТВ куям. Юк, кычкыра башлый, елый башлый. Истерика, мен инде бу истерикага түзәсем килми. Теге эш күп бит инде өйдә дә. Шуннан алам да инде үзенә сайлам мөмкинлеге бирәм. Һәм инде ул теләсә нәрсә карап утыра. Теге төрле аңа үзенә кызык, визуаль яктан кызык әйберләр карый. Һәм инде теге менә безнең шулай төрлечә экспериментлар, менә безнең экспериментлар ул бар бер лабораторияларда гына. Без бит инде зур менә сәхнәгә чыгарганда Ринат абый 100 иләк аша үтә, ул уйлыйбыз, нитәбез, кайсысы туры килер, труппаның фикеренә дә колак салабыз. Барыбер яшьләр театрында, яшь тамашачы театрында булырга тиеш кою постановкаларда, ниндидер кою фикерле, нәкъ менә тамашачыга, балаларга якын, аларга кадерле. Мин инде гел хәзер Ләйсән булгач, Ләйсәннең Нурланны сорыйдым, ләкин Нурлан бәлә кирәк әле ул. Ләйсәннең менә яшүсмерләр, безнең бит инде әкият курчагы балалар өчен булса, без бар яшүсмерләрне җәлеп итәргә тиеш. Безнең хыялыбыз менә яшүсмерләр кичке сеансларга менә кино карарга киләләр бит, попкорн алып, татарлар кызларны ияртеп, безнең театрга килеп утыру. Менә безнең шундый хыял. Теге татар театры, анда мәктәп белән бер барган иде, кызык түгел дип кайтып китмәсеннәр иде. Менә инде кызлар белән йөри башласыннар. Ниндидер модалы, кызыклы урынга әйләнсен иде. Аның өчен без нәрсә эшләргә тиешбез? Аның өчен без инде төрлесен эшләп карарга тиешбез. Заманча сулар белән. Бик зур рәхмәт фикерегез өчен. Тагын бер менә Рузилә ханымның соравына. Без узган тамганың нәтиҗәләрен күздә тотып, без яңа үзгәреш, яңа планга алдык һәм узган тамганы мен үзем өчен девиз тапкан идем ул вакытта, кислород нокта һава. Быелгы икенче тамганы мен үземчә девиз уйлап таптым. Үземчә, вот исходя узган елда булган эскизлар рәвешендә, русча әйтим инде, теге медицина термины белән, это вакцинация артистов от режиссерской чумы. Вот шулайрак алдым мен. Чөнки режиссер нинди генә асыл
нинди генә стиль, нинди генә жанр алып келмей, все это проверяется через артистов. Артистлар исән булсын, режиссерларның фантазиясы нык булсын. Менә шундый девиз үземә уйлап таптым. Менә бу тамганың быелгы узачагына нәрсә булыр? Карарбыз Алла бирсә. Мин ниндидер менә интригада, ниндидер вакыйга булыр дип көтәм. Без үзебезне көтәбез инде хәзер. Әйе. Тәнкыйтьчеләр турында Ләйсән әйтеп үтерсең әле. Әлеге лабораторияда менә бу режиссерлар алар үзләре рольләрне бүлеп барсын да үзләре генә эшләр, мәле сез бергә киңәшләшәсезме барыбер? Менә бу спектакль эскизларга килгәндә инде. Менә бу очракта әлбәттә режиссерлар алар танышалар, видео язмалар буенча артистларның иҗаты белән танышалар башта. Башта сайт карыйлар әле бит аны. Ну, фотографии понятно инде. Ләкин менә шушы 5 спектакль җибәрдек без аңа, без аларның һәрберсенә дә, өчесенә дә алар карадылар. Һәм шул нигезендә менә бу артист безгә кызыклы, бу артист дип безгә шушындый үз фикерләрен алар тәкъдим иттеләр. Это аларның посыллары. Без аларга мәҗбүр итә алмыйбыз. Менә бу артист әйбәт, бу артистка кагылмагыз, бу фәлән төгән дип әйтә алмыйбыз. Бу берәйбер. Ләкин бу режиссер лабораториясында быел бөтен труппа катнашачак. Узган ел анда ниндер бер әллә 7-8 артист безнең где-то за бортом оказались по разным причинам. А быел аларның һәрберсе менә 4 режиссерда да катнашачак, һәрберсе дә. Менә бу теге иҗади стресста һәр артист та катнашырга тиеш. Менә бу инде теге безнең тиешлектән генә түгел, артист бу лабораторияда хәзер үзе катнашасы килә. Күрде ул нәтиҗәләрне. Нәтиҗәләр каядыр минуста булды. Нинди плюс алдылар алар шушы катнашкан коллегалар аркылы, һәм менә шушындый посыл ниһаять произошло. Это было очень важно для нас. Безгә инде алдан ук әйтеп куйганнар иде тәнкыйтьчеләр дә, сез борчылмагыз, беренче лабораторияда бөтен теге актерлар да әйе катнашабыз, ул бер җирдә дә юк диделәр. Бер театрда да юк. Теге бөтен ни белән анасын алар беренче лаборатория шулай, не принятие. Икенчесе инде әкренәп берничә стан кушыла. Ишенче лаборатория күрәләр инде теге әгәр дә чыннан да эскизлар спектакль булып үсәләр, үзләре нидә анасын инде менә булай мин катнашам. Менә шундый бездә стадияга килеп җитәрбез дип уйлыйбыз. Чөнки мин аңлыйм, өлкән буынны гына түгел, өлкән буыннарның да төрлесе бар. Ләкин теге кайбер актерлар булырга мөмкин, теге, ну, эскиз инде нәрсә инде. Ләкин ул актер өчен андый шикләүләр булмасын иде. Чөнки яшь тамашачы театрында безнең барсы да яшьләр, безнең өлкән буын юк, һәм алар менә Халида апалар, Фирүзә апалар әле карыйм залны ачып, рәхәтләнеп, сикереп йөриләр, дәртләнеп. Мин инде бер үк сәламәт кенә булсын, йөрәкләренә тия күрмәсен дип шуңа гына борчылам. Нәрсә булмый, нәрсә? Ул тормыш, хәрәкәт. Мин артык күп борчылам инде, теге, әйе. Ринат апайга да менә бу нине ничек кабул итерләр микән, бу әкиятне өлкән бу мондый әкиятләргә алар балалар театрында эшли, белеп эшлиләр, шуңа син алар өчен борчылма дигәч тынычланып куям. Әлбәттә инде актерның һәрбер актерның теге ниндидер зур рольләр уйнасы килә. Ул теге өлкәнәйгән саен бәлки аңлый да башлагандыр. Балалар өчен спектакльләр бит ул берәйбер әлбәттә теге балалар өчен, ләкин без инде җитәкче буларак актерларын да уйлый башлыйсың икән. Һәм һәрберсенең теге актерлык язмышы нинди булыр, нинди рольләр, зур рольләр, теге һәрберсе танылу алсын иде. Бәлки инде кемдер югалып, бераз күләгәдә торганнар тагын да ачыграк күренсеннәр иде. Әлбәттә шундый хыяллар да бар. Рәхмәт. Тәнкыйтьчеләр турында да әйтим инде. Без показларга эскизларны күрсәткәндә чакырдык 2 тәнкыйтьчене. Ул Мәскәүдән Алексей Гончаренко дигән тәнкыйтьче, Харитамның главный специалист кабинета театров для детей и театров кукол Союза театральных деятелей Российской Федерации. Алтын битлек, Арлекин фестивальләре белән эшли. Һәм белгеч әйет белгеч. Һәм икенче тәнкыйтьче ул Санкт-Петербургтан Андрей Пронин дигән тәнкыйтьче, шулай ук бик танылган Андрей Пронин.
тәнкыйтьче, ул журналист та инде, яза торган, шулай ук фестивальләр белән эшли торган, шулай ук балалар, яшүсмерләр. Андрей Пронин әле Псков театрының арт кураторымы, шулай атала, Псков театрында эшли. Шулай. Анан соң безнең тагын теге менә зур рольләр турында дип әйттем бит. Илсур Казакбаев килә 10 август көнне ул эшне тамга бетә. Безнең Илсур Казакбаев озын-озак балачакны Мостай Кәримнең башлаячак. Әлбәттә, менә шушы спектакльдә дә, менә Кортта да ниндидер яңа ачышлар, яңа мөмкинлекләр булсын иде артистларыбыз өчен дип бик телибез инде. Сораулар бетте дип күрәм. Бик зур рәхмәт. Сезгә әлбәттә бу башлангычларда барлык проектларыгызда уңышлар телибез. Һәм алга таба да очрашырбыз, нәтиҗәләр буенча да очрашырбыз әле. Инде шушының белән театрның коронавирустан соңгы очру башланды дип өметләник. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Килгәнегез өчен, чакырганыгыз өчен һәм инде әлбәттә менә шушы чыннан да коронавирус икенче тулкыннар була күрмәсен Ходаем дип нитәбез, чөнки бу инде мораль яктан да, физик яктан да бик кыен нәрсә, бигрәк тә театрлар өчен генә түгел, гомумән малый бизнес өчен дә, бөтен кеше өчен дә барыбыз да исән сау булсак иде, үзегезне саклагыз. Рәхмәт.